Прошу встать. Суд залында прокурор Кирилл Доронинның адвокаты һәм бер төркем журналистлар Финика лидеры утырышта тикшерү изоляторыннан видео элемтә аша катнаша. Кирилл Доронинны 30 июль көнне тоткарладылар. Казанның Вахитов районы суды аны тикшерү барышында изоляторда утыртырга дигән карар чыгарды. Тик ул моның белән килешми. Один из свидетелей и потерпевших. Судта катнашкан шаһитләрнең, зыян күргән кешеләрнең гаризаларында Доронин аларның акчаларын урлаган кеше дип язылмаган. Шулай ук материалларда аның җинаяткә катнашы булганлыгын дәлилли торган фактлар юк. Кирилл Доронин тикшерү барышында арестына җибәрүләрен сорый. Алдап акча үзләштергән дигән фикер белән килешмим. Мин кеше милкен урламадым. Гаризаларында кешеләрнең ник мине гаепләүләрен аңлата алам. Мин бит оешманы халыкка тәкъдим итүче идем. Ул 3 ел әйбәт кенә эшләде. Проблема соңгы айда гына килеп чыкты. Прокуратура вәкиле Вахитов районы суды карарын үз көчендә, димәк, Доронинны СИЗОда калдыруны сорады. Суд алар белән килеште. Об избрании в отношении Доронина Кирилла Леонидовича меры пресечения без заключения под стражу оставить без изменения. Апелляционную жалобу адвоката Добрынина без удовлетворения. Ул арада полициягә зыян күрүчеләрдән яңа гаризалар килә тора. Әле 2 көн элек кенә Финика оешмасына карата язылган гаризаларның берсе буенча иң зур югалту 17 миллион сум булса, бүген әлеге сумма 5 тапкыр күбрәк 80 миллион. Татарстан буенча зыян күрүчеләрнең гомуми югалтулары 250 миллион сум. Аларны үзләштергән дип шикләнелүче тагын 3 кешене бүген федераль дәрәҗәдә эзли башладылар. Алар барысы да финанс пирамидасы эшчәнлеге алып баруда шикләнелә. Обвинение в совершении преступления, предусмотренного. Алар Россия җинаять кодексының мошенниклык маддәсе буенча гаепләнә. Бу кешеләр 2018 елдан бирле Финика оешмасы исеменнән югары нәтиҗә бирәчәк инвестиция дип акча җыйганнар. Янәсе акчаны фонд базары һәм криптовалютага салалар. Оешма Россиядән читтә теркәлгән була, әмма тикшерүчеләр инвестиция эшчәнлеге алып барылмавын ачыклый. Бүген зыян күрүчеләр берләшеп нишләргә дигән сорауга җавап эзли. Күмәк гариза язганнар, аны генераль прокуратура һәм полициягә җибәрергә җыеналар. Социаль челтәрләрдәге чатларда меңләгән зыян күрүче фикер алыша. Лидерларда акча бар бит, аларның исемнәрен күрсәтеп гариза язсак, кире кайтармаслармы? Әйе, мин үзем гаепле. Акчаларны үзем биргәнлегемне дәлилли дә алмыйм, әмма зыян күрүче буларак гаризаны барыбер язачакмын. Исәнмесез, мин ерак көнчыгыштан. Әйтегезче, гаризаны Казанга онлайн язып җибәреп була микән? Яки полициягә яшәгән урын буенча мөрәҗәгать итәргәме? Дүшәмбе көнне хокук сакчылары халыктан алынган гаризалар санын яңартачак. Димәк, зыян күләме миллиардка җитәргә мөмкин. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.